Караучылар, бүгін 17 август сейшәмбе. Мин Эльза Ахмәҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп башлап җибәрәбез. Бүгенге көн тарих битләрендә нинди эз калдырган, алдагы минутта шул турыда кыскача булыр. 1928 елның 17 августында Мәскәүдә Динамо стадионы ачыла. Шул ук көнне Белоруссиянең җыелма командасы һәм Швейцарияның эшчеләр командасы арасында футбол матчы уза. Динамо стадионы махсус Совет властының 10 еллыгына төзелә. 1977 елның 17 августында Арктика Совет атом бозбаткычы тарихта беренче тапкыр Төньяк кытыпка барып җитә. Бозбаткыч җир эчендә 15 сәгать вакыт үткәрә. Шул вакыт эчендә галимнәр фәнни тикшерүләр алып баралар. Язучы Рабит Батулла үткән гасыр башында татарны уятучыларның берсе. Ачы язмышлы милләттәшебез бөек галим Хади Атласи турында сөйли. Башка халыкларда да талантлы шәхесләрне юк итү бармы икән дигән сорау куеп, үзе җавап бирә. Ассаламу алейкум, хөрмәтле туганнар, исән саулармысыз, арулармысыз? Тапшыруыбызны дәвам итәбез Атласи турында. Кичкенә генә мәгълүмат. Хади Атласи шул кадәр бөек алим, шул кадәр күп эшләгән кеше. Аның шәкертләре бик күп. Мәсәлән, мин белгәннәрендә Хаҗиев, Вәли Хаҗиев дигән Рысыфсарның атказанган укытучысы. Ул Атласиның шәкерте, ул бик күп сөйләде аның турында миңа. Ул бернинди гаепсезгә алына. Әлбәттә, инде гаепне ташлыйлар инде. Мәсәлән, ул милләтче, яки андай пантуркис, андай яки андай контрреволюционер, бик әйбәт, җайлы. Бер генә ахсызга аны алып китәләр. Менә Атласиның рәсемен карагыз. Менә нинди мәхәббәт кеше. Менә шушындый мәхәббәт кешене харап итәләр. Менә аның төрмәдә алынган менә тикшереп карагыз. Нинди җәзалар күргәндер ул. Менә чагыштырып карагыз. Талантлы кешеләрне юкка чыгару ул махсус рәвештә төптән кемдер тарафыннан уйланган эш микән? Әллә име бер-берсен сату аркасында шулай килеп чыкты микән? Башка халыкларда бар микән шул? Уйлап карыйгыз. Әрмәннәрдә әйтик, грузиннарда әйтик. Бардыр, аларда да бардыр, ләкин алар бер-берсен сатмый. Яки яһүдләр бер-берсе күрше белән име тыныша алмый, ләкин име бер-берсен үскә күтәргәндә ул аңа яла якмый. Булмаганны әйтми. Шуңа күрә алар акыллы. Шуңа күрә алар бердәм. Менә бердәмлек җитмәү аркасында килгән әйбер бу менә. Кытырту менә шушы име Советлар системасы име кешенең име җинен чыгарды, чүлмәктән җинне чыгарды да әйбәт. Менә синең битеңдә юк, ә ул анда име парат җигеп җыри. Әйтегәндә Дәрдемәнд. Әйтегәндә Ишмуратовлар байлар име. Яушевлар байлар име. Алар бит эшләп алган, алар хезмәтче дә тотмаган хәтта. Менә шушы бердәмлек булмау аркасында татар бетәргә мөмкин. Инде безгә дә батыр булырга вакыттыр. Сау калыгыз. Без тур эфирда эшлибез. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә калып тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Татарның чыгышын барлаучы, милли агыбызны булдыру, тарихи мирасыбызның кыйммәтлегенә төшенүче битараф булмаган ата-аналар тарафыннан татар телен яклау буенча төркем төзелде. Төркемнең эшчәнлеге белән якыннан танышу максаты белән без студиягә Татарстан ата-аналар комитеты җитәкчесе Илсия Әхмәтгалиеваны чакырдык. Хәерле көн, исәнмесез, Илсия ханым? Хәерле көн, исән. Ассаламу алейкум. Менә әйтеп киткәнемчә, әлеге комитетның эшчәнлеге күбрәк инде татар телен саклау, яклау белән бәйле. Сезнең кебек менә шулай битараф булмаган телебезне сакларга, якларга теләгән ата-аналар күпме оешмагызда?
Гомумән алганда безнең оешмада актив кешеләр дип әйтгәндә менә бер 30лап чамасы. Гомумән төрле платформаларда үзебезнең битләр бар инде, анда WhatsApp төркемендә без әле 80 генә име. Instagramда без анда 900-гә якынлашып барабыз менә. ВКонтактеда анда безнең яңалыклар күбрәк бирелеп бара, анда безнең 12 меңнән артты инде кешеләр саны. Һәм гомумән безнең теләктәшләр, безнең фикердәшләрне без гомумән бу платформаларда булмаган җирләрдә дә очратып алабыз. Һәм алар безгә тартылып, нидер менә бергә уйлаган чаклар була, бергә эшләгән чаклар була. Минем белүемчә, сез төрле оешмаларга хатлар да юллыйсыз. Менә нинди оешмалар алар? Гомумән ситуациясына карап инде име. Менә ЕГЭ-не анда бердәм дәүләт имтиханын татар телендә бирү буенча, гомумән татар теле сәгатьләре буенча без күп кенә хатлар юллыйбыз инде Мәскәүгә. Бу Беренче елларында, менә 17нче елда без оешып эшләп киттек. 17нче елда, 18нче ел башларында менә без 3,5 меңләп анда хатларны Госдумага, Путин приемныйларына алып барып, анда атналар буе тапшырып яттык инде. Аннан соң шул ук Минпросвещение белән, Рәсәй мәгариф министрлыгы белән шулай ук хатлар алышулар бара инде безнең. Тагын анда 500ләп, 300ләп җыелган хатлар булды. Соңгы менә күпләп җыелган хатлар ул булды инде безнең Татарстан һәм Рәсәй прокуратурасы менә, чөнки бүгенге көндә мәктәпләрнең эшчәнлеген, гомумән белем бирү оешмаларының эшчәнлеген аларда күздә тота, бик җентекләп кенә, шуңа күрә алар белән дә элемтәгә кереп эшләми хәлебез юк инде. Һәм буларның эштәлеге барыбер дә инде шушы татар телен саклап калу белән бәйле. Әйе, мәгариф оешмаларында, белем бирү оешмаларында монда инде балалар бакчалары да керә, мәктәпләр дә керә, мәктәпне бетергәннән соң югары уку йортлары, техникумнар. Гомумән бүгенге көндә ата-ана, менә бигрәк тә шәһәр кысаларында безгә менә әйтәләр, ата-ана гаиләдә телне сакларга тиеш дип. Бүгенге көндә бу мөмкин түгел. Чөнки ата-ана көне буе көн алып эштә, бала көн алып иртән китә, кич кайта ул мәктәптә. Мәктәптә инде урыс телле мөхит хөкем сөрсә, бала инде урыслаша һәм өйдә ата-ана белән бала арасында аңлашылмаучанлыклар еш кына килеп чыга. Ата-ана таләп итә татарча сөйләште баласына, баласы бит инде үзен якларга мәҗбүр, бала рус телендә сөйләш, һәм ул татар телендә сөйләшкән очракта да менә мәктәптә алар татар телен генә, әдәбиятны генә татарча укыган очракта, ул гомумән терминологияларны кулланып татар телендә бай телдә сөйләшә алмый. Ата-ананың үзенең дә сөйләм теле шикле генә дип әйтегендәйме. Ата-ана өйгә кайтып утыргач, менә кичке ашны ашап утырганда да инде эш турында, кемнең эшендә нәрсә булган сөйләшкәндә генә дә, кемдер инженер, кемдер медик булса, алар уже күпчелек рус терминологиясын кулланып сөйләшә, чөнки алар белемне туган телендә алмаган. Менә төп проблеманы барыбер дә нәрсәдә күрәсез үзегез? Төп проблеманы без ничек тә мәгарифтә күрәбез инде. Менә 90нчы елларда шундый зур гына үсеш була. Ул вакытта сәясәт тә башкачарак була инде. Хакимият тарафыннан да зур гына адымнар ясала. Мәгариф министрлыгында да менә безнең арада була, Туфулиннар утырган чаклар була. Анда мәктәп директорларын, мәгариф идарәләре җитәкчеләре бергә җыелып, әйдәгез татар мәктәпләре ачабыз дип 40ка якын татар мәктәбе ачыла, балалар бакчалары ачыла, 30дан артык югары уку йортлары татар телендә төркемнәр ачып укыта башлыйлар. Һәм менә шул 90нчы елларның нәтиҗәсендә күп кенә безнең татар телле шәхесләр үсеп чыга. Ул вакытта инде менә 90ннарда әле урамда да кешеләрнең татарча сөйләшүен очратмаган булсаң, анда кибетчеләр татарча сөйләшсә, кондукторлар сөйләшсә, бүгенге көндә менә 90ннарның нәтиҗәсендә безнең җитәкчелек органнары татарча сөйләшә, кондукторлар русча сөйләшә. Менә шушыны саклар өчен, гомумән милли мөхитне саклар өчен мәгарифсез берничек тә моны эшләп чыгып булмый. Ата-аналар без үзебездә менә чыгып әйтә алабыз, өйдә генә баланың телен саклауы бик кыен. Да менә безнең төркемдә бар 4 балалы, 5 балалы ата-аналар. Менә беренче 2 баласы мәсәлән аның, алар бер фатирда яшәгәннәр, ул тирәдә бакчада татар төркеме булган. Менә 2 баласы аның шул төркемгә йөреп, аның теле татарча ачылган, өйдә сөйләшенгән, анда сөйләшенгән, бала татарча бүген сөйләшә ала.
Калган 2 бала уже алар фатирны алыштыралар да башка бакчага бирәләр, анда татар төркеме булмый. Менә шул 1-2 генә еллык кыска гына дәвр, ул шул кадәр мөһим, шул кадәр мөһим вакыт, менә ул 2 бала белән алар бүген дә өйдә бәхәс тоталар, татарча сөйләшүне таләп итәләр, балалар сөйләшми. Монда инде балалар психологы булырга кирәк, баланың анда аңын ничектер үзгәртергә. Үзләре менә бу балалар бакчалары мөдирләре ничек карыйлар менә бу проблемага? Алар ризалармы татар төркемнәре группалар ачырга? Беләсезме, төрлесе бар. Бакчаларның мөдирләре үзлегеннән кайсыдыр чыгып татар төркемен җыя, кайсыдыр әйтә җиңел оешты ди татар төркемен, кайсыдыр бакча җитәкчесе әйтә менә дип ата-аналар киләләр дә алар үзләре инглиз төркемен сорыйлар ди. Без әйтәбез, әйдәгез татар төркеменә, алар әйтәләр инглиз төркеменә бирегез безнең баланы дигәннәр бар. Гомумән татар төркеме булмаган бакчаларда андый җитәкчеләр дөресен әйткәндә бик аз, үзлегеннән анда ниндидер милли мөхит тудыручылар аз. Төркемнәр катыш, менә андый проблема да бар. Төркемдә берничә генә урыс баласы булса, 15 баланың мәсәлән 3се урыс була икән, тәрбияче автоматик рәвештә русчага күчеп китә, теге 3 бала аңламый дип. Теге 3 баланың әти-әнисе килеп сүз әйтмәгә дип, безнең менталитеттер инде ул. Шулай итеп калган балалар да урыслашырга мәҗбүр була. Шуңа күрә без моны Мәгариф министрлыгыннан да сорыйбыз. Без моны менә комиссиядә дә әйтәбез. Татар балалары өчен төркемнәр аерым булырга тиеш һәм алар белән эшләүнең үзенең методикасы булырга тиеш. Бу бик тә дөрес. Шуннан да методика булырга тиеш, әсбаплар, китаплар булырга тиеш. Һәм гомумән аның бер психологиясе булырга тиеш. Менә Камилә Зиннуровна 2нче гимназия җитәкчесе индеме, Мекс җитәкчесе дип әйтик. Аның каршында балакай балалар бакчасы бар. Менә балакайда аларның мәсәлән үзләренең методикалары. Алар балаларга минимумны башта өйрәтәләр 60 сүзне һәм баланың менә үзенең ихтыяҗлары белән телнең кирәклеген бәйләп куялар. Менә ул бала ашарга кереп утыра да, аңа кашык бирмиләр. Ул кашыкны татарча сорамаса, аңа кашыкны бирмиләр генә. Һәм бала 2 атна эчендә кашыкны татарча сорый башлый. Димәк, ниндидер кырысрак методларда булырга тиеш. Действенный метод, эшли торган метод дип әйтик инде, шулай бит. Бәлки менә сезгә шул ук бакчаларга барганда тәкъдим иткәндә татар төркемнәре оештырырга кирәк дигән теләк белдергәндә, шул ук методиканы тәкъдим итеп караргадыр. Ул турыда да әйткәлибез инде, гомумән аерым семинарлар кирәк. Менә балакай бакчасында эшләүчеләр алар каршы түгел, алар килеп үзләренең методикаларын өйрәтергә дә ризалар, әзерләр. Исә ханым, менә милләтне тәрбияләүдә төп роль хатын-кыз җилкәсендә ята дигән бер шундый әйтем бар. Сез менә моның белән килешәсезме? Күпчелеге килешәм дип әйтим, чөнки хатын-кыз ул бит инде хыялырак дип әйтикме инде. Хатын-кыз ул йөрәк белән эш итә, ул эмоциялар белән идарә итә һәм ул тиккә генә туган теле, ана теле дип әйтмәгәннәр бит инде. Ул хатын-кызның эчке дөньясына салынган булырга тиеш һәм хатын-кыз аны бирә. Теге әгәр дә элек инде күпчелек хатын-кыз өйдә бала тәрбияләүче булган булса, бүген инде хәзер хатында эштә, ирдә эштә, баланы тәрбияләргә икесенә дә бер үк вакыт кала. Шуңа күрә ир-ат өстендә дә, хатын өстендә дә бу җаваплылык бар дип әйтик. Милләтебез өчен алдагы көннәрдә дә шулай янып киеп яшәгез. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде һичшиксез куйган максатларыгызга ирешегез дигән теләктә каласым килә. Көнегез матур үтсен. Амин. Халкыбызның мәшһүр җырчысы Әлфия Абзалова да нәкъ татар җанлы кеше иде. Моны иҗаты белән һәм яшәеш белән гомере буе исбатлады. Бүгенге тапшыруыбызны без телевидение фондында сакланган Әлфия Абзалова башкаруындагы җыр белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Manzarlarımdan kiyeme şu
bägre kilşi sırlaşık al şeşeklerden ilham izleşik al şeşeklerden ilham izleşik bulbullar gibi gır gır gırleşik al şeşeklerden ilham izleşik bulbullar gibi gır gır gırleşik Siyem bilsine, siyem gülsine, manzarlarımdan kiyem şulinde, manzarlarımdan kiyem şulinde, gülkayım bağrım, nişli